Исәнмесез, исәнмесез, дуслар! Сәлам, сәләт, сәлам, сәләт иле. Ниһаять, эфирда көтеп алынган, без яраткан җанлы сәләт эфиры. Әйдәгез әле, егетләр, кызлар, кемнәр монда алкышлап алыйк? Монда безнең зур команда, җанлы сәләт э, командасы һәм без башлыйбыз 2023 елның э, беренче тапшыруы, беренче чыгарылышы һәм инде Яңа сезон дип әйтсәк, әйтсәк тә була. Һәм э, сезнең белән мин бу э, өр яңа матур искиткеч студиядә э, Ислам Валиев сезнең белән бергә бу форумда булырмын. Ә бу форум безнең һөнәрләр биләр форум. Бу биләрдә безнең беренче форум һәм беренче форумның бүген өченче көне уза һәм өченче көнендә бүген җанлы сәләт чыгарылышының беренче чыгарылышы. Без көтеп алган. Сез дә бу чыгарылышны көтсәгез, безгә комментарийларга языгыз. Э, сез кайлардан безне карыйсыз? Сез монда Биләрдәме, башка шәһәрдәме, авылдамы, башка илдәме? Э, менә шундый интерактивтан башлыйк әле. Сез кайдан безне карыйсыз? Э, комментариядә яза аласыз. Һәм Бу инде форумнар мәктәп укучыларына хәзерге заман һәм киләчәк һөнәрләрне үзләштерү өчен яңа мөмкинлекләр тудыруны төп максат итеп куйган Һөнәрләр Биләр форум сменасы белән ачылды. Әйдәгез, тагын бер кат алкышлап алыйк әле. Әйе, безнең ачылу. Вот, вот, бик шәп. Һәм инде әлеге сменада катнашучылар үзләренең рәсем сәнгате һәм скетчингтан алып, мобиль робототехника һәм нейротехнологияләргә кадәр төрле өлкәләрдә сынап карый алачак һәм инде карыйлар, чөнки э, безнең форумның өченче көне бара. Э, Һөнәрләр биләр форум сменасында фән олимпиадалары, конференцияләр һәм иҗади фестивальләрнең җиңүчеләре һәм призерлары, Адымнар белемгә һәм татулыкка юл полилингваль белем бирү комплексы укучылары һәм шулай ук профильле сәләт аланнарына конкурс сайлап алуын узган балалар катнаша. Шулай ук әлеге форумда Адымнар мәктәбе укытучылары өчен әйдәп баручы белгечләрдән махсус остаз проекты булдырылды. Кыскасы, бу форумда бик рәхәт, миңа бик рәхәт, белмим. Һәм инде форумыбыз тагын да күңеллерәк һәм шәбрәк булсын өчен безгә, әлбәттә, партнерларыбыз ярдәм итә. Әйдәгез әле аларны да, алар белән дә якынрак танышып китик. Димәк, безнең форумның партнерлары. Алдынгылар хәрәкәте Рәсәй балалар һәм яшьләр хәрәкәте, Шаян ТВ телеканалы, Яшьләр академиясе дипломатиясе, Татар радиосы, Созвездие йолдызлык фестивале, Таттелеком операторы, Казан милли тикшеренү технология университеты, Алгоритмика мәктәбе, Мәскәү политехник университеты Һәм Сәләт Стор кибете. Партнерларга алкышлар һәм рәхмәт. Әй, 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 катырак алкышласак, алкышласак та була, чөнки безнең э, беренче чыгарылыш әз генә каушыйбыз без дә. Һәм инде э, безнең җанлы сәләтнең әле быел тәүге эфир булса да, сәркешләр, әйдаманнар, баш җитәкләр, оештыручылар әйткәнемчә монда э, инде өченче көн, шушы көннәрдә булган Яңалыкларны хәзер сезгә дә сөйләрбез. Димәк, э, әйе, э, э, кичә безнең волейбол буенча чемпионат узды. Аның җиңүчесе Кодрак хан аланы һәм шахмат турниры җиңүчесе Алмаз хан аланы. Шулай ук алкышлар, котлыйбыз без аларны. Кичә инде кичке чарада аларга бүләкләр дә булды. Хәзер инде аерым без туры эфирда аларны тагын бер кат котлыйбыз. Алга таба яңалыклар. Быел форумда яшәве тагын да рәхәтрәк, чөнки бездә яңа матраслар барлыкка килде. Әйе, менә сез хәзер аны экраннарда фотода күрә аласыз. Менә шундый шәп кенә яңа, шуңа күрә хәзер иркенләп өйдәгечә йоклап була. Мин өченче көн йоклыйм, рәхәтләнеп шул матрасларда. Сәл кешеләргә дә фотода күрдегез, бик рәхәт йокларга шул матрасларда. Һәм бүген безнең форумга кызык яңалык 800-гә якын көтелмәгән кунак килде. Безнең форум катнашучылары бу вакыйга, вакыйганы үз күзләре белән күрде, хәтта безгә дә видео төшереп җибәргәннәр. Әйдәгез әле карыйк бергәләп. Әссәламу алейкум, хөрмәтле дин кардәшләр. Изге Биләр җирендә безгә Ходайдан бирелгән бал. Әйдәгез аны каршы алыйк, бергәләп бал җыйыйк, бергәләп бу форумны яхшы итеп уздырыйк. Әй, бик зур рәхмәт. Димәк, шундый бал кортлары 800 гә якын э, бүген безгә кунакка килделәр һәм э, Бәлки инде аларның аерым аланнары барлыкка килгәндер, аерым сөрәннәре, аерым биюләре һәм җырлары барлыкка килердер тиздән. Һәм инде мин сезне яңалыклар белән таныштырга таныштырган арада безнең Фаил абый сораштыргалаштыргалау уздырырга да өлгергән. Әйдәгез әле бу рубриканы, бу сәхифәне бергә сезнең белән карыйк. Фаил абый, сүз сиңа. Борчылмагыз, борчылмагыз. Профессионаллар эшли. Бу эш безнең юрисдикциягә күчә. Сезнең белән мин, Фаил Баязитов, һәм биләрнең дәртен, кәефен, рухын нәкъ менә мин сезгә күрсәтәчәкмен. Әйдәгез, киттек! Монда уку укыту программасы бара. Әйдәгез дәрескә керик. Ничегрәк уза икән алар? Карыйк. Нинди дәрес бу? Бу робототехника. Нәрсә эшлисез? Без схемадан, схема буенча кечкенә генә уен була инде, теге басып-басып уйный торган роботалар белән. Телефонны алып килсәм, тоже ремонтлап бирәсез инде, әйме? Не обещаем, но попробуем. Димәк, син моңардан робот җыймакчы идең? Юк, без программировать иттек, бу платный. Менә бу чыбыклар белән терминатор җыеп буламы? Юк инде. Юк? Юк. Монда кул юк, баш. Хотя бы Валли, робот Валли җыеп буламы? Юк. Монда S ну, вообще материал. Ә син нинди робот җыяр идең үзеңә? Так, өй эшләренә торган. Өй эшен эшли торган? Әйе. О, әйдә, сөйлә, нәрсә эшлисез? Так, монда бездә пазллар. Ниндидер әйберләр. Малахит бар монда, нашатырь бар. И сода. И менә аларның химический формулалары. Менә вот ясый аласыңмы син? Ясый алмаган кая. Ну все, менә давай сиңа формулалар. Давай. Оксид азота давай менә болай булсын, әйме? Әйе. Гидрокарбонат меди у малахитка медь яшел төстә и малахит тоже самое. Гидрокарбонат натрий, натрий болай булса и аммония менә болай. Әйе, бөтенләй дөрес. Диләрә апа, сез миңа химиядән чиреккә дүртлегенә чыгарган идегез. Күрдегезме? Сразу, сразу тездем. Моментально диергә инде. Электрофорез ул төсләрне аера, шулай бит? Төсләрне генә түгел. Нәрсәләрне? Төрле молекулаларны размер буенча. И электр Артык весны тәннән аера аламы, юкмы? Гафу итегез, пожалуйста. Юк. Кызганыч, монда да булмады. Ну, бик күңелле. Читтән карап торырга да түгел, нәрсәдер салалар, нәрсәдер кушалар. Әйе, бу бик күңелле. Фән ул бик күңелле. Нәрсә эшлисез монда? Самолет ясыйбыз. Самолет ясыйсыз? Әйе. Нинди самолет сезнең? Безнеңме? Кем белә инде аны. Ә нишләп мәхәббәт дип атамадыгыз? Матур яңгырар иде бит. Мәхәббәт самолеты. Матур да инде. Матур. Безнең Бигрәк. самолет Юпитерга һәм Сатурнга очачак. Без аны менә җибәрәбез дә, ул очып җитәчәк шунда. Ә мәхәббәткә очып җитеп булмый әле пока. Погода летныймы? Летный, җилле, җилле. Җилле. Ике, өч, киттек! Сау булыгыз. Бик зур рәхмәт, э, Фаил абый, барлык сорауларга да җавап табылды миңа калса һәм аерым рәхмәт сиңа менә шушы репортаж өчен, чөнки мин монда утырам, әйтәм, менә без хәзер Биләрдә, Сәләттә, Э, ул бит безнең студия бик матур, ә син безгә нәкъ менә форумның үзен күрсәттең, уку программасын күрсәттең һәм иң мөһиме безнең яраткан сәлкешләрне күрсәттең. Алга таба киләсе э, чыгарылышларда без көтәбез синең яңа репортажларны. Ә без, дуслар, дәвам итәбез. Э, җанлы Сәләт дәвам итә. Бездә кунакта Сәләт яшьләр үзәге директоры һәм Сәләт Биләр форумнарының штаб җитәкчесе Айгөл апа Габдрахманова. Сәләтле кунак сәхифәсе. Исәнмесез, Айгөл апа, гафу итегез. Нәрсә эшләвегез бу? Без энергия белән алышабыз. Ягъни ничек була инде ул? Алар миңа энергия бирә, мин аларга. Менә шулай энергия белән алышабыз. Туктагыз, шулай гади генә була димени ул? Ну менә кара, гади бит инде. Без бит сәләттә, сәләт ул тылсымлы мохит. Менә шулай. Туктагыз әле. Моны бит бөтен дөнья ишетергә тиеш, моны бөтенесе белергә тиеш. Әйдәгез әле безнең җанлы сәләтнең туры эфирына килеп, сөйләгез әле шул хакта. Әйдә сөйлим, проблема юк, киттек. Шәп, энергия алдым. Җанлы сәләт, яңа дәрт, яңа энергия белән яңа сезон башлыйбыз. Карагыз, Ислам абый, сүз сиңа. Вот энергия, вот энергия, ичмасам, а? Рәхмәт, Фаил абый, рәхмәт, Айгөл апа һәм Айгөл апа хәзер инде монда барлыкка килде. Сәлам. Мин монда Айгөл сиңа да апа. энергия бирәм. Сәлам. Сәлам, Энергия Ислам абый. килде. Элемтә, элемтә бар. Элемтә бар. Э, Айгөл апа, э, рәхмәт сиңа килгәнең өчен. Бу безнең беренче чыгарылыш. Һәм инде э, кәефләр ничек? Шәп, ал да гөл, ал да гөл, монда рәхәт Шуны шуны бел. бел, ал да гел, ал да гел, монда Хәлләр рәхәт, шуны бел. тәртип. Ярый, Аллага шөкер, ничек сиңа форум? Нинди хис-тойгылар? Рәхәт. Рәхәт. Күреп торасың, менә энергия белән алышабыз һәм елмаябыз. Чөнки без Биләрдә, без Биләргә кайттык һәм без Сәләттә. Әйе, нәкъ шулай. Килешәм синең белән. Ә менә аерым менә һөнәрләр Биләр форумы ничек сиңа? Һөнәрләр Биләр форумы миңа бик ошый. Безнең монда һәрбер сменаның ясаучы кешеләр ул сәлкешләр, әлбәттә. Һәм бу сменаның сәлкешләре менә э, шундый статистикага тап булдык. 70 проценты инде сәләттә булганнар, яисә сәләт проектларында катнашканнар. Шуңа күрә э, сәләтнең Син бит рухы гадәттәгечә сорау бирәсең, кем беренче тапкыр сәләттә? Әйе, кем әйе, икән? менә Ага. б- Димәк, э, син ничек санадың ул 70 процентны? Теге просто тавыш Тиз генә белән. минем күзләр шундый алар сразу. Ярый, Ясыйм да. супер. Компьютер бар. Әйе. Искусственный интеллект. Э, рухы сизелә, сәләт рухы. Ага. Менә тиз әйткечләр әйткәндә, сөрәннәр әйткәндә алар алар яңгырый һәм каты яңгырый, чөнки алар сәләттә булган сәл кешеләр күбрәк. Ләкин яңалары да бар, монысы тагын да икеләтә сөендерә. Димәк, инде син саннар яратасың, менә 70% дидең. Син э, санадыңмы бу, менә бу форум синең өчен нинди форум? Ничәнче форум? Мин 2006 елдан берсен дә калдырмыйча Йөрим ел саен. Әйе, бу бу еллар, э, елларны санасак, ә менә бу ничәнче форум? Аны э, санаган юкмы? Юк, 2012-дә башладык. Башта э, бер смена форматында, 2016-да ике смена, димәк, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 һәм һәм тагын күп. Короче, в общем, бик күп. Әйе. Ярый, әлбәттә ул күп, әлбәттә ул әле соңгы түгел форумнар һәм Ә беренчесе, беренчесе турында э, сөйли башладың. Хәтерлисеңме беренче фестивальне? Менә бер, беренче тапкыр Биләргә килүне хәтерлисеңме син? Хәтерлим. Э, Кайчан? Беренче тапкыр 2006 елда булды, синең кебек үк. Әйе, бер, бергә, бергә килгән идек беренче тапкыр. Раушан сәлкешләре булып килдек. Нәкъ шулай. Һәм, әлбәттә, мондый форум юк иде, ул җыен иде. Һәм шушы җыенда Сәләтнең төрле аланнары катнаша иде, хәтерлим, анда Рухият, Биләр каласы, Байлар Сабасы һәм башкалар. Әйе. Һәм без Йолдызлыдан килдек, менә мондый күпер дә юк иде, без менә Мондый кечкенә юк иде, генә, ләкин әйе, бар иде. бар иде, әйе, агач э, күпер бар Әйе. иде, елга аша уза торган. Шушы күпердән без үзебезнең Йолдызлыдан үзебез алып килгән юрганнар белән, Матраслар, мондый, матраслар мондый белән, яңа әйе, яңа матраслар түгел, матраслар юк иде, әйе, баш, чыгып, башка матраслар һәм иде. инде әйе, э, мондый чатырлар да юк иде, мондый палаткалар Ә да юк иде, хәтерлисеңме, душ юк иде. э, Душ юк иде, ә хәтерлисеңме, э, хәтта теге аерым ниндидер сәхнә юк иде. Әйе. Көндез килә иде УАЗик Биләрдән. Әйе. Чыгаралар иде бер колонка шуннан. Һәм көндез э, аланнар презентациясе уза иде вообще. Ансы бар иде, а, ә, су юк иде. Су да юк Һәм иде, әйе, су шулай. шулай ук бер э, машина алып килә иде, зур су. Без аны да чиратлап чишмә суын эчә идек. Рәхәт иде, ансы да рәхәт иде. Ансы да рәхәт иде, хәзер дә рәхәт. Менә безне караган сәлкешләр, менә хәзерге сәлкешләр, менә сезгә бик рәхәт һәм чыннан да безгә дә бик рәхәт. Э, Монда э, чыннан да форум бик үзгәрде. Ә менә быелгы форум һәм ну, һөнәрләр биләр форум ниләр белән үзенчәлекле? Э, тематикасы белән, әлбәттә, монда э, заманча һөнәрләр белән таныштырабыз сәлкешләрне. Шулай ук безнең махсус остаз мәйданчыгы да эшли. Шунысы сөендерә, безнең э, мәктәп укучылары белән берлектә сәлкешләр белән аларның остазлары да килде. Хәтта мәктәп мөдирләре дә килде. Әйтик, Түбән Камадан, Чаллыдан, Алабугадан безнең Адымнар комплекслары җитәкчеләре. Монысы да сөендерә, чөнки алар нәкъ менә Балалар белән ел дәвамында да, хәтта җәйләрен дә Сәләт белән бергә балалар белән үткәрәләр һәм шушы мохитне без бергә төзибез. Без сәләтлеләр генә түгел, ә гомумән балалар белән эшләүче күп-күп-күп кешеләр, зур команда. Шуңа күрә менә монысы белән аерылып тора. Мин бу зур командага безгә уңышлар телим. Бу форумны уздырырга һәм башка да әле алда тагын 5 форум барысын да уздырырга уңышлар телим. Һәм хәзер инде э, Айгөл апа, беләсеңме, әйдә бер уен уйнап алыйк әле синең белән безгә, бергә. Безнең бит һөнәрләр биләр форум. Мин беләм, мин э, социаль челтәрләрдә карыйм, синең бит әле аерым хэштег бар, уңган килен, син син, син э, тәмле-тәмле ризыклар әзерләргә бик яратасың. Шуңа күрә ул менә шул э, бәйле булачак шул ризыклар белән без форумдагы катнашучылар арасында сораштыргалау уздырдык. Һәм хәзер шушы ук сорауларны сиңа да бирәчәкбез. Һәм аннан соң җавапларыңны никадәр тәңгәл килүен караячакбыз. Теге 100 к одному дигән, 100 к одному дигән э, иң популяр җавапны табарга кирәк. Иң популяр һәм гомумән иң популяр э, җаваплар анда булачак һәм хәзер тикшереп карарбыз. Әйдәгез, башлыйк. Без минемчә башларга кирәк. Син әзерме? Әзер, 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 әзер. Иха! Димәк, э, дуслар, без әзерме? Әйе, без әзер. Менә экранда беренче сорау, нинди җиләк-җимеш белән ипи тәмле була? Э, иң популяр э, җаваплар нинди микән? Карлыган э, дип җавап бирә Айгөл апа һәм э, мөмкин булса э, карыйбыз. Димәк, җир җиләге, бу иң популяр э, җавап җир җиләге. 15 э, кеше шулай җавап биргән. Карбыз, кура җиләге, өрек, чия. Банан. Юк, кызганыч, монда карлыган булмады, ләкин э, банан булды. Банан. Кызык. Безнең тагын бар сораулар, әйеме? Әйдәгез, алга таба барабыз. Киләсе сорау, э, шулай ук Айгөл апага. Татар ролларында төп ингредиент нинди булырга тиеш? Бәрәңге. Бәрәңге. Бу бит инде безнең япон э, кухнясы, әйеме? Димәк, роллы, анда рис һәм эчендә бәрәңге. Әйе. Так, ярый. Чөнки безнең бөтен татар халык ашларында бәрәңге һәм ит бар. Бәлеш, бәрәмәч, тәкә һәм башкалар. Димәк, татар э, ролларында шулай ук бәрәңге булырга тиеш. Э, мөмкин булса, әйдәгез әле бер... Ох! Алкышлар Айгөл апага иң популяр җавап. Ул белде, бәрәңге 13 кеше, бал, ит, чәк, чәк белән роллы, казылык һәм камыр. Э, рәхмәт. Тагын сораулар булса, әйдәгез алга таба барыйк. Әйе, безнең бар тагын сораулар. Э, кыстыбыйга иң тәмле эчлек нинди? Ит. Мин ит яратам. Э, ит. Ярый. Әйдәгез карыйк җавапларны. Бәрәңге, бу әлбәттә инде кыстыбый, бу классика, иң популяр җавап. Ит, алты, тары боткасы, ат ите, эремчек һәм чия. Бәрәңге теге сорауда булды, шуңа күрә әйтмәдем. Әйе, все, мин аңладым. Алга таба барабыз. Безнең тагын ике сорау кала, Айгөл апа. Биләр форумында барысы да яраткан күмәч. Барысы да яраткан күмәч ул. Барысы да яраткан күмәч. Балалар ни дип җавап биргән икән? Сгущенка белән бәлки. Бәлки мин мин дә аның турында ишеттем. Балалар бик бик ярата сгущенка белән. Әйдәгез карыйк дөрес җавапны. Шулай микән, юк микән? Тикшереп тик куертылган сөт әйе. Куертылган сөт со сгущенкой диелгән. Һәм күрәсеңме, 15 кеше ә мәкле дип, 4 кеше бик-бик якын. Мәкле дә бик тәмле. Бик мәкле дә бик тәмле һәм алма белән бер кеше алма белән дип җавап биргән. Һәм соңгы сорауга күчәбез. Сәләт кафе менюсында нинди позицияләр җитми дигән сорау бирдек без балаларга, катнашучыларга. Ничек уйлыйсың, алар нинди җаваплар биргән? Балалар яраталар. Берничәне әйт. Чипсы, Кока-кола, шундый әйберләр. Балалар яраталар, ләкин менә шуңа карап шундый җавап бирәм. Ә былай ул кирәк түгел. Ул бит ярамый. Әйе, ярамый һәм кирәк түгел. Ләкин алар шулай дип җавап биргәннәр дип уйлыйсың инде. Син әйдә карыйк, чыннан да балалар нинди? Шашлык, шашлык җитми. Шашлык ашыйсы килә балаларга. Аш, шаурма, мантый, кәнфит һәм чехларча ит. Чехларча ит. Бу мясо по-чешски була инде, чехларча ит. Кызык. Мондый, мондый җавапны көтмәгән идем мин монда. Ярый, димәк, шашлык, шашлык ашыйсы килә балаларның. Ну, анысы инде өйгә кайткач, әти-әниләр белән бергә рәхәтләнеп, дуслар белән җыелып. Әйе, монда да э, безне бик бик тәмле итеп ашаталар. Аллага шөкер. Аш булсын. Кемнәр аш ашап утыра, карап безне. Әйе, хәзер бит инде э, кичке аш вакыты, шуңа күрә кемнәр безне карый һәм ашый. Аш булсын сезгә, бергә булсын. Ярый, Айгөл апа, бик зур рәхмәт. Э, Ахырда кемгә сәлам җибәрәсең? Рәхмәт Ислам абый, рәхмәт Җанлы Сәләт командасы, рәхмәт Сәләт, рәхмәт безне караучылар, сәләтлеләр, әти-әниләр, сәлкешләр, әйдаманнар, ватандашлар һәм гомумән Сәләтне яратучылар барызга да сәлам, матур җәйләр, бәхетле булыгыз. Бәхетле булыгыз. Тап бәхетеңне. Бу бит яңа җыр форумның яңа җыры. Һәм беләсезме, дуслар, безнең форум катнашучылары да күп сәламнәр җибәрәләр. Әйдәгез әле аларның да сәламнәрен кабул итеп алыйк. Безнең гадәти рубрикабыз бар, ул да булса Сәләттән сәлам дип атала. Һәм инде менә әлеге төркемнең э, кемгә сәлам әйтәсе килә икән? Кемгә сәлам әйтәбез? Ашханәдәге котлеткә. Кәтлиткә? Ашханәдәге кәтлиткә сәлам! Тундырма яратучыларга сәлам! Бакчаларга су сибүчеләргә сәлам! Бу бит инде сәләт утары, әйме? Әйе. Монда э, кыярлар, кабаклар үстереп. Әйе. Нәрсәләр тагын бар монда? Монда бар чистец, менә без аны татарча ничек икәнен белмибез. Бөтен Нәрсә ул, нәрсә? Чистец обыкновенный. Бөтен туганнардан сорап чыктык инде әле белмибез. Менә җавап көтәбез. Әйдә яңа сүз уйлап табабыз. Чистец ничек була ала икән ул? Нинди каезгак. Каезгак? Әйе. Казак, казакча шундый чыкты. Каезгак чүп дип чыкты. Ну, каезгак матур сүз бит. Әйе. Каезгак. Сәмсез ничек кәефләр? Шәп! Алда гөлкәй, алда гөлкәй, монда рәхәт шуны белкәй. Алда гөлкәй, алда гөлкәй, монда рәхәт шуны белкәй. Бу нәрсә бу? Бу Бу минем плащ. Айдаман ул супергерой булырга тиеш, әйме? Әй, Айдаман чын супергерой, чөнки ул һәрвакыт, һәр җирдә булырга тиеш. Айда супергеройлар очып китәргә тиеш син. Очып китәргә? Әйе. Якка таба. Илшат абый, тот! Ха, телефон тотып торыгыз инде. Айда. Бисмилла. Тукта, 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 тукта. Син концертта катнашасыңмы? Әйе. Сиңа әйттеләрме соң әле вообще? Нәрсә турында миңа әйт? Әйтмәделәрмени? Нәрсәне? Ну как уж? Ну так Менә бу бөтен нидә э, территориядә 210 палатка бар. Истә тотарга кирәк. 210. 210 онытма, яме? 8 урынлы. Якынча. Сәлам әбигә. Сәлам әти. Адымнар Түбән Камага сәлам. Адымнар Алабуга сәлам. Бер әйбер генә, бер әйбер әйтәм. Тукта, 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 тукта. Тукта, тукта, бер әйбер әйтәм, бер әйбер әйтәм. Әйтергә куштылар, исегездә тотыгыз, зинһар өчен. Әйе. Э, бик мөһим э, мәгълүмат сезгә. Яхшы. Э, быел сәләттә, беләсегез килсә, 14 мең катнашучы икән. 14 мең. Исегездә тотыгыз, 14 мең. 14 мең! Сезгә 1500 дисәләр, әйме, сезнең күз алдына нәрсә килә? 1500 сәлкеш. Без кичә волейбол уйнадык. Кичә волейбол уйнадык һәм тезеңне шунда бәрдең. Әйе. Авырттымы соң? Бу самоотдачамы, бу нәрсә бу? Юк, авыртмады, түздем. Түздең? Батырларча. Һәм җиңдегез, әйме? Без икенче урын алдык. Икенче ягын бәргән булсаң, бәлки беренче урын булган булыр иде. Күрдеңме син ничек алкышлыйлар вообще? Яраталар болар сине, әйме? Конечно. Ә син аларны яратасыңмы? Яратам. Әдилә, без сине яратабыз! Мин дә Әдилә буласым килеп китте. Әйе, бик зур рәхмәт. Димәк, инде без сәләттән сәламнәрне кабул иттек һәм сез сәлкешләрдән, катнашучылардан сәламнәрне ишеттегез һәм үзегез дә языгыз әле безгә сәламнәрегезне. Э, исегезгә төшерәм, безне э, ВКонтактеда, YouTube каналында э, карарга була. Шуңа күрә әйдәгез әле күп иттереп комментарияләргә сәламнәрне безгә дә юллагыз әле. Без рәхәтләнеп аларны укырбыз. Һәм инде, дуслар, без дәвам итәбез, дәвам итсәк тә була һәм Ишетәсезме? Э, вот, мин ишетәм, мин ишетәм. Әйе, адымнар, адымнар тавышы килә. Димәк, э, кемдер килә безгә кунакка. Кем соң бу? Хәзер кемдер кереп чыгар бугай. Әйдәгез әле эфирда Керде, чыкты рубрикасы. Әйе, нәкъ шулай дөрес, э, эфирда керде чыкты рубрикасы һәм биредә Түбән Кама адымнар полилингваль комплексы директоры Артур абый Галиәхмәтов. Артур абый, исәнмесез? Артур абыйга да алкышлап алыйк әле. Вот! Кәефләр күтәрелсен безнең. Ярый, Артур абый, э, беренче сорау традицион, ничек сезгә монда, ничек сезгә Биләр җире? Сез э, гомумән монда беренче тапкырмы? Мин Сәләт Биләр җирендә икенче тапкыр, беренче тапкыр булган идем 2012 елда һәм инде менә 2023 елда килдем. Монда миңа гомумән ошый, чөнки Сәләт әхшәп, монда башка башка сүзләр бәлкем кирәк тә түгелдер. Монда рәхәт шуны бел дисәң дә була тагын. Әй, туктагыз әле, 2012 елда кем кем буларак сез монда? Монда Сәлкеш мәйдәманмы? Монда сәлкеш буларак та түгел, әйдәман буларак та түгел. Мин монда кунак буларак килгән идем, чөнки ул вакытта яшьләр Мөселман яшьләре форумы кысаларында, ул дөнья күләм үткән форум, яшьләрнең ОИС форумы дисәк тә була торгандыр. Менә иң беренче тапкыр узган форум кысаларында безне шулай ук менә Биләргә алып килгәннәр иде һәм инде чыннан да шундый искиткеч бер атмосферага юлыктык, бик шәп булды. Ярый, бик шәп. Димәк, сез инде күптәннән Сәләт белән бергә 2012 елдан дип әйтсәк тә була. Әлбәттә. Ярый. Димәк, Адымнар мәктәбе турында әз генә сөйләшеп алыйк. Белгәнемчә, анда инде Сәләт класслары бар, ишеткән, ишеткән идем шул турыда. Һәм шул Сәләт класслары, Адымнар мәктәбендә Сәләт класслары турында берничә сүз әйтеп китсәгез, бик рәхмәтле булыр идек, бәлкем кемдер белми. Һәм инде киләчәктә нинди планнар корасыз? Безнең 2022 елда без ачылдык, менә Адымнар Түбән Кама мәктәбе комплекс буларак. Һәм бездә бүгенге көндә эшләп килә ике сәләт сыйныфы. Бу сәләт сыйныфлары алар нәрсә белән аерыла? Әлбәттә, инде аларда менә балалар үзләре сәләттә булмаса да, без сәләт мохитен булдырырга тырышабыз. Моның өчен нинди мөмкинлекләр бар? Беренчедән, әлбәттә, ул безнең укытучыларыбыз, алар сәләттә булган кешеләр. Һәм инде шуңа күрә сәләт мохитен алар үзләренең чаралары аша яки инде туры таяклар аша шушындый атмосфераны булдыралар. Ну, яңача әйткәндә, вайб булдырырга тырышалар. Вайб, әлбәттә. Һәм менә әгәр дә инде беренче сыйныфтан безнең бер сәләт сыйныфы бар һәм инде шулай ук җиденче сыйныфта бар иде. Хәзер алар бер класска югарырак күчтеләр. Һәм менә бу сыйныфлар, алар безнең, әлбәттә, инде үзләренең активлыклары белән дә аерылып торалар. Мәктәп күләмендә безнең һәрбер Тәнәфестә дип әйтик, сәләтнең биюләрен куялар, менә шундый бик Сәләт җырлары яңгырый. Сәләт җырлары да яңгырый, әйе. Ул менә безнең сәләт көне дә бар, әлбәттә. Сәләт көне? Четверг көн дип әйтәбез, инде пәнҗешәмбе көн безнең сәләт көне булып бара менә мәктәптә һәм чаралар да менә шушы сәләткә бәйле буларак оештырыла. Шулай ук ашханәләргә, мәсәлән, безнең мин үзем еш керәм, балаларның ашаганнарын яки инде анда үз үзләренең тотышларын карыйм һәм шул ук вакытта менә өстәлләр арасыннан йөргәндә әйтәм, мин әйтәм, аш булсын, һәм инде алар инде бөтенесе аш булсын дип җавап бирәләр. Әгәр дә җавап китте сәләтнең сөрәннәре, сезнең мәктәпкә дә. Кертергә тырышабыз, чөнки ул безнең төп максатларының берсе, чөнки Сәләт шулай ук татар мохитен популярлаштыру белән шөгыльләнә. Безнең өчен дә бу бик якын тема. Ярый, Артур абысы, бик зур рәхмәт. Ә менә инде бу форумда махсус Остаз проекты уза. Менә Остаз проекты ничек уйлыйсыз, укытучылар өчен нинди әһәмият бирә? Бу безнең өчен дә кирәкле, ни өчен дигәндә, чөнки менә әле бүген безнең ике бик көчле мастер-класслар булды һәм Константин Серегин ул Высшая школа экономики дигән институттан, Мәскәүдән, ул бик югары дәрәҗәдәге специалист һәм инде мәктәпләрне өйрәнү буенча һәм аларга юнәлеш бирү буенча иң төп специалистларның берсе. белгечләрнең берсе безнең Россиядә. Шуңа күрә менә аның киңәшләрен тыңлау, мәсәлән, архитектура яки дизайн ягында нинди үзгәрешләр кертергә була, укыту, уку, укыту процессын тагын да югары дәрәҗәгә күтәрү өчен, мәсәлән, һәм инде менә максатларны билгеләгәндә яки мәктәпнең үсеше, үсеш программаларын модульләштергәндә менә нинди алымнар кулланырга була, менә алар турында ул безгә дә бик яхшы гына фикерләр әйтте. Менә безнең өчен уйлар өчен бик яхшы ризык булды менә бүгенге остаханәдә, шуңа күрә мин үземә бик күп инсайт алдым дисәм дә була инде. Ярый, бик шәп бит менә монда форумга балалар гына түгел, укытучылар да, мәктәпләрнең җитәкчеләре дә килеп, ял итеп тә нәрсәдер өйрәнеп китә. Минемчә, бу бик шәп проект чыннан да. Әлбәттә. Ярый. Артур абый, бик зур рәхмәт сиңа җавапларың өчен һәм хәзер инде безнең традиция буенча синең белән дә бер уен уйнап алачакбыз. Хәзер без ясалма интеллектка Татарча дөресрәге шәкли фәхем дип укыдым интернетта. Сәләт белән бәйле сүзләрне яки сүз тезмәләрне, танылган татар халык мәкальләрен бирдек аңа, интернетка керттек. Ул аларны төрне, төрле рәсемнәр рәвешендә тәкъдим итә. Әйдә хәзер без синең белән бергә шул рәсемнәрне карып, карап, шундый ребус, ребус буларак син, син инде белергә кирәк булачак, нинди ул сүзләр, сүз тезмәләр. Әйдә, башлыйк, аннары соң, аннары соң мин үзем дә әле күрмәгән ул рәсемнәрне бергә бергә уйнарбыз. Һәм менә бу беренче рәсем, бу шундый подсказка, бу сәләт белән бәйле бер сүз тезмә. Бер сәләт җыры бар әле. Әйе, аңладым. Палатка, учак һәм гитара. Палатка, учак һәм гитара. Дөрес, дөрес, алкышлар! Дөрес җавап. Безнең өч рәсем булачак. Күчәбез икенче рәсемгә. Монда нәрсә бар бу? Монда әйдә, әйдә бергә бу бар китап мин күрәм. Ага, уку энә белән кое казу дигән әйбер охшаган. Юк, юк. Монда анда су ага ялгышмасам өстән теге. Сумы без бит Биләрдә, бәлкем ул чишмәдер, белмим. А, китап белем чишмәсе. Китап белем чишмәсе алкышлар! Дөрес җавап һәм соңгысы. Ул инде шулай ук сәләт белән бәйле. Бу авыррактыр, ләкин ну соңгы сорау дип калдырганнар. Монда миңа сәләт подсказкалар кирәк. Әйе, сәләт, менә анда өч сүз берлеге. Ул сәләт, фикерләр берлеге, миләр берлеге. Анда анда кыска сүзләр. Беренче сүз акыл. Икенче, икенче һәм өченче сүз өч хәрефтән тора. Андый Җавап биреп булмый икән моңа тиз генә. Андый андый алан бар сәләттә. Сәләт, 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 акыл, рух. Рух дөрес, икенче сүзе һәм тел берлеге. Сәләт, акыл, рух һәм тел берлеге. Барыбер дөрес җавап ишетелде. Әйе, рух. Рух, рух сүзе ишетелде. Әле димәк, тагын сәләттә минем күп йөрисем бар икән, чөнки бөтен низамәтләрен дә, бөтен принциплар, низамәтләр, әйе. Белеп бетермим, шуңа күрә өйрәнәсе белемнәр алда. Әйе, Алла бирсә, Алла бирсә, алар безнең корылтай чатырында анда аларны укырга була. Һәм инде бик зур рәхмәт сиңа килгәнең өчен, бәлкем шулай ук сәламнәр. Сәламнәрне әлбәттә җибәрәсем килә иң беренче чиратта Түбән Кама шәһәренә һәм Түбән Кама Адымнар Түбән Кама белем бирү мәгариф комплексында укучы укучыларга һәм гомумән бөтен адымлыларга, татар милләтенә, татар халкына, татарстанлыларга барысына да зур сәламнәр. Ярый, бик зур рәхмәт. Безнең белән бергә биредә Түбән Кама Адымнар полилингваль комплексы директоры Артур абый Галиәхмәтов. Бик зур рәхмәт сиңа кунакка килгән өчен. Алкышлар! Әй, Артур абый, афәрин сиңа! Афәрин дип кычкырыйк! Афәрин! Афәрин! Вот, вот. Афәрин! Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Әйе, сезгә бик зур рәхмәт, кызыклы әңгәмә өчен. Без инде сезнең белән саубуллашабыз. Ә хәзер бераз ял итеп, матур музыка тыңлап алырга тәкъдим итәм, дуслар. Бүген бездә Күлтәгин аланыннан кунакта Камила апа һәм Әлмир абый килделәр. Аларны да әйдәгез әле алкышлыйк. Алкышлар, алкышлар, алкышлар. Э, кемнәр безне онлайнда карый, э, шулай ук алкышлар, комментарийлар калдырыгыз, лайклар калдырыгыз. Һәм инде алар сезгә Яшьлек язым дип аталган җыр бүләк итәчәк. Әйдәгез әле бергәләп, рәхәтләнеп тыңлыйк. Ак чәчәкләр, ак томан, минем күңелдә буран. Күңелем сине көтә, йөрәгем сиңа илтә. Ак чәчәктә ак томан, минем күңелдә буран. Күңелем сине көтә, Йөрәгем сиңа илтә ак шомырт чәчәкле яшьнең иртәсе. Син минем яшьлек язым, онытмам сине назым. Ак шомырт чәчәкле яшьлегем иртәсе. Син минем яшьлек язым, онытмам сине назым. Ак болытта ак томан, без икәү йөргән урам. Син минем яшьлек язым, Онытмам сине, назым, ак болыт, ак томан. Без икәү йөргән урам, син минем яшьлек язым. Онытмам сине, назым, ак шомырт. чәчкәсе, яшьлегем иртәсе. Син минем яшьлек язым, онытмам сине назым. Ак шомырт чәчкәсе, яшьлегем иртәсе. Син минем яшьлек язым, онытмам сине назым. Дуслар, Камила апа, Әлмир абый, Әлмир, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен безнең студиягә, шундый безнең иҗади номер чыгарылышның ахырында. Хөрмәтле дуслар, шуның белән җанлы сәләт безнең яңа сезон 2023 ел беренче чыгарылыш. Әлбәттә, без бәлкем әз генә каушыйбыздыр, ләкин безгә кирәк сезнең ярдәм, сезнең лайклар, сезнең комментарийлар. Мин исегезгә төшерәм, без хәзер ВКонтактеда һәм YouTube каналда сез безне турыдан-туры эфирдан карыйсыз һәм без сезгә һичшиксез рәхмәтле. Без инде башладык. Беләсезме, менә башлар алдыннан бу студиягә Әдип Әлмир, Җәүдәт абый килгән иде. Мин дә әйткән идем аңа, менә Җәүдәт абый, без бүген башлыйбыз. Ул әйтә, юк, без дәвам итәбез. Һәм чыннан да, дуслар, без дәвам итәбез. Без Биләргә кайтуны дәвам итәбез һәм безнең җанлы Сәләт туры эфирлары дәвам итә. Без Шулай ук көтәбез сезне турыдан-туры эфирда. Һәм инде хәзер э, без сезнең белән саубуллашабыз һәм э, бу форумның э, фотоларын шулай ук әйдәгез бергәләп карап